Башкортостан ирекмәне без бергә еңәсәк, без бөтәрәсә изге эшләре премия лауреаты дип таналды. Һаумыгыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы бөтәрәсә изге эшләре премия лауреаты Башкортстанның почетлы ирекмәне Ләлә Бакирова. Һаумыгыз. Хәерле көн. Ләлә Эштанова шайтып һәвен хезмәтегез бөтәрәсә изге эшләре премияһыннан баһаланды. Ниндәй эшләрегезне жюри лайыклы дип тапты? Мин дөресен әйткәндә гомер буе ирекмән дип имтиханайым. Ирекмән булгас ул бөтә изге эшләрдә алып барабыз. Мин айырып карамаенса. Айырып карамаенса, әйе. Соңгы елларда үземдә еңү ирекмәннән ныграк тартам, еңү ирекмәне булып эшләйм. Юсын дигәндә быел берсеннән теккән ел буласак һәм ветерандар миңа бик якын. Менә шул эшләребез ветерандар белән бергә алып барган эшләр һәм башка ирекмәнлек эшләремдә күреп баһай дип биргәндә дә түгеләм. Юсын дигәндә документлар бит тапшырманык, алар безнең селтәрләрдә карап үзләре хайлап алгандар. Үзләре лайыклы дип таптылар. Әйе, Мәскәүдән менә аргументы факты газета редакция шайтып Премияны тапшыру тантанаһына инде тәэсираттар. Бик һәйбәт, бөтә Россия була, бөтә Россия төбәкләреннән йыелган ирекмәннәр белән танышып, таныштарда күп кенәләренә осрашып, һөйләшеп, матур итеп сарау үткәрделәр, безгә нык охшаны. Унда сенаторлар бар иде менә Мәскәүдән, бөтә Россия төбәкләреннән җитәкчеләр дә бик күптәр килгәннәр һәм шулар арасында торып Башкортстанда мин бердем булдым һәм шулар арасында торып бер мәртәбә булды. Әлбәттә. Еңү ирекмәне шул хәрәкәт турында, ирекмәннәр хәрәкәте турында интекләбрәк һөйләгез инде. Ниндәй изге эшләр башкара? Еңү ирекмәннәре ул беренчедән еңү ирекмәне булып һәркем була ала. Садиктан алып, садик балаһынан алып, өскә чикләнү юк. Безнең иң олы еңү ирекмәнебезгә 93 яшь. Еңү ирекмәннәренең эшләре бик күп. Без әле Өфе буйлап ветерандарды барабыз, котлайбыз, төрле акциялар үткәрәбез. Балалар белән акциялар үткәрәбез, балалар белән очрашулар үткәреп торабыз. Безнең шундый акциялар бар. 9 май көндегенә түгел дигән. Барып инде менә ветерандарга барып, алар менән сөйләшеп, алар белән һөйләшеп, аларга белгә генә күстән асап барып бирәм. Алар шул хәтле шаттар. Аларның һөйләгәннәрен ятып алып барырга тырышабыз. Аларды хаклап, аларның рәсемнәрен төшереп, шул рәсемнәрдә барып тапшырабыз инде. Уфа буйлап без шундай акциялар үткәрәбез. Машам, еңү машамдары, ак турналар көндәре, зияраттарда каберләрен татартабыз. Шулай агачтар утыртабыз. Хайнап көтән бик күптәр инде. Нык иң ныгы ул менә әйтеп биткән шатлык, горурлык микән тере ветераннан һөйләшеп, шуларны балаларга күрһәтеп, балаларның тәэсирләрен күреп инде дип Бундай сорашулар балалар өчен һәм ветераннар өчен ни өчен кирәк? Балалар менә хуңгарлар патриотик тәрбияви эшләр ничектер төшеп калган һәм менә хуңгарлар гына инде ул патриотик тәрбия бирү нык өскә юнәлде. Һәм балалар элекке һәм түгел, хәзер балалар үзләре шундай матур патриотик җырлар тыңлайлар, үзләре патриотик темаларга иншалар ядалар, бик теләп ядалар, хаттар ядалар. Менә шуны күрү бик куанычлы. Ветерандардан сорашканда аларның шундай хородары күптәр инде. Алар бит күбрәк интернет селтәләреннән алалар. Бунда тере тарих белән осрашу аларның күңелләрендә мәңгелек юылма эт калдырыр дип уйлыйм. Һәм шундай осрашулар бик кирәктер дип уйлыйм инде. Бына һез ветерандарның һөйләгәннәрен язып алып калырга тырышабыз дигән. Бәлки безнең белән дә ортаклашырыгыз индидер бер күңелгә үтеп үнерлек хатирәләре уларның ниме турында һөйләйләр? Менә һуңгы булган яңарак без бардык блокада балаһына, без анда алардан да ятып алып барабыз. Ул үзенең тәэсирләрен һөйләп, менә кызганычлы ата-әсәһе Башкортстандан блокада вакытында Ленинградта туган һәм 4 яшенә хәттем шул Ленинград каласында яшәгәндә
нисегитеп ладыга күннән сыккан һөйләнә. Нисегитеп бомбежкага эләкмәгәндән аңлатты ни өчен? Чөнки ике генә машина булган да, ул немецлар Игътибар итмәгәннәр икән. Һәм моны нисегитеп әсәһе уга ипмәкте конфитураны бирдереп фурдырткан шуларда һөйләве бездән тыңлап язып киләсәк буынга калдырып биләдәнде. Ветерандарга ярдәм ул бары тик бына әлбәттә һөйләшеп ултыру, улар өчен зур ярдәм. Шулай да нинди уларда тагы проблемалар борсый һәм һез уларда хәл иткәндә хакимияттәр белән бергә хезмәттәшлек итәһегезме? Беләһегез, улар беркайчан зарланмыйлар. Алар хорамайдар. Алар бер килгәнгә куанып, сейгә утыртып бетәһләргә тырышалар. Без инде үзе битсә уларга үткәстәнә тотып барабыз. Ләкин моны әлегә хәттем бер зар ишетмәдек, хорау да ишетмәдек. Нишен дигәндә, чөнки улар бик Башкорт Уфа буенча, мәсәлән, 45 кенә ветеран калган. Аларда һәр якта карап, ярдәм итеп торалар. Игътибар итеп, әйе. Бит инде ветерандардан башка балалар, хугыш балаларына ла йөрибез, блокада балаларына йөрибез инде. Тыл ветерандарына йөрибез. Уларга ярдәм итәргә тырышабыз. Урамын татартыргамы, кардан или башка бер больницага барып килергәме, һичкет бит шундай эшләрдә эшләйбез инде. Нисек үзегез бу эшкә ялып ителдегез? Нисек алгып киттегез? Минең буын ул Тимур сылар бит инде. Бәләкәйдән тере ветерандар икәндә яшәп, аларга ярдәм итеп, аларның һөйләгән хүдәрен күңелдә калдырып, алар менән эшләгәндә аларның эргәһендә яшәгәнләр инде. Ул җиңел бит ирекмәне булуы. Нисектер мен үземнең белгәнемдә балаларга һөйләргә тырышам инде. Тере ветерандар менән үскән кешемен. Минең атайымның атаһы хугыштан беренче дөнья хугышында катнашкан, үлеп калган. Икенче ул атайым инде хугыш вакытында үлеп калган. Һәр кемдән үзендә шундай тарихтар бик күптәр. Һәм мин балаларга уларда әйтәм инде, нинди генә белгән генә калак булһа, хаклап барыгыз. Нишен дигәндә, бу киләсәктә һәр ник ярдәм итәсәк, ул үзенә күрә бер тарих дип. Һәм шул һөйләп билгеләндә җиңел ирекмәнне күбрәк. Һезгә бу тема ныграк охшай инде. Бына быел Бөек Ватан сугышында бөек еңүдән 2 еллыгын билдәләйбез. Һезнең еңү ирекмәннәренең бурысы нимәлә? Без алып барабыз инде. Әле әүдемеш алып барабыз. Акциялар үткәрәбез. Шулай ук еңелмәс полкка әзерләнәбез. 26 апрельдә буласак җиңү диктанты, анда без буласакбыз. Агыштар утырта башлаячакбыз. Субботниктар булсансак, улар бөтәһле җиңүгә багышланган эшләрдән бер өлеш итеп тора. Яңа агзалар кирәкме һезнең хәрәкәткә? Без күп кирәк. Бездә моны где-то бер ай элек миллионлы еңү ирекмәне теркәлде платформала. Безнең Башкортстанда алар бик күптәр. Әйтеп беттем битене баксалар йөргән балалар да була безнең менән. Безнең бер рәттә булалар. Шулай булгас, алар менән дә эш алып барабыз инде, бары менән дә. Кем теләй, барыла кушылалар. Әйе, бөтәһле кушылалар. Эштә нисек оештырагыз? Бу хәдәттәге балалар баксаганнан башлап, өлкән яшьтәгеләр яшь сикләнмәй дигез, һәр кем килә ала. Әгәр кемдер бына барып ветерандарга ниндидер ярдәм күрһәтә алмый икән, өйдән онлайн рәвештә кушылырга мөмкинме изгәшкә? Әлбәттә, шул хат язабыз. Ветеранга хат. Ветеранга балалар хүрәттәр эшләйдәр. Шуларны ибәргә мөмкин. Хаттарды язарга мөмкин. Шулай ук әгәр дә инде шигырь ятлап, шигырь ялһала, ул ветеран өчен алар бик шугаланы рәхмәтлеләр. Тыңлап, карап утыралар инде. Тагы нинди сараларда һәр ирекмән буларак катнаштыгыз? Мин ирекмән буларак былтыр Сочила бөтә дөнья яшьләр фестивалендә ирекмән булып катнаштым. Шуннан Якутияла булып кайттым. Өсәнә онда халыкара балалар, Азия балалары
дур мире сара булды. Анда ирекмәнлек булдым. Ирекмән булдым. Мына яңарак кына Мурманскидан кайттым. Анда инде тургына сара булды. Арктика халык ара Арктика дигән исемле сара булды. Һәм мин һәр вакыт шундай сараларга йөрергә яратамын. Россия буйлап инде күп җирләрдә булдым. Яңа дустар табыла, яңа эштәр, яңа нык минем күңелемә якын инде. Мин йөрергә яратам. Шуңа ла ул событийный илдә дип атала инде бу ирекмәнлек. Үземдән еңгә ирекмәннән башка шул башка сараларда катнаша. Актив рәвештә катнашырга тырышам мин. Җәләр Шатовна, һеҙҙең күкрәгегеҙҙе бына почетлы ирекмән билдәһе биҙәп тора дип әйтәйек. Был нинди эштәр өсөн бирелә торган знак? Безнең Башҡортостанда беренселәрҙән булып ошо билгеле знак бирелә. Ирекмән Башҡорт Республиканың ирекмәне дигән, башка региондарда ипләп юк әле ул. Был инде знак безнең бөтен эшебеҙгә баһа булып тора. Ҙур рәхмәт шуның өсөн дә. Үҙебеҙҙең Республика башлығы Ради Фаритовичка, уның ярдәме буенса барлыкка китерелде. Ул үзе тарата, үзе ҡулды ҡыҫып бирә. Һәм шуны бик һәйбәт тиҙҙән мына документтария башланылар. Тағы ла шул бер төркөм ирекмәндәргә ошо исем тапшырыла. Был знак инде баһаһын арттырып, теләүселәр күп булыр. Һәр ирекмәндең эшенә бер баһа булыр дип уйлайм. Ҙур рәхмәт һеҙгә был изге эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, ирекмәнлек хәрәкәте тураһында беҙ Башҡортостан Республиканың почетлы ирекмәне Ләлә Әбүбәкировна һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.